аты инде менә шушы уяда тора инде безнең. Ул инде безнең махсус җылытылган радиаторлар куйдык инде. Монда инде кыш көне 18 градус җылылык була инде. Вентиляционный тәрәзәләр дә бар инде безнең җилләтә торган монда. Havası bir çista, amyak ister, ne ister kilmi. Әміне біздің бұл шабышқа атлар, шиста тықымлылар, олар біздің hava tırışına yaraqlaşqan mı, nişik? Atlarının indi bizning indi şabışqa atlarının tənləri bik yuqa bular. Bik yuqa bulğaç, alar indi trenirovkadan qaytqaçda indi qış günlərinə tirləb qaytalar indi. Tirləgəç indi salqın timəsin üçün, tuğmasın üçün indi tənləri yuqa bulğaç, alar bizning soğuqlara bik şıdamaraq түгел. Şoňa görä indi trenirovka wagtlarında islerine qaplap ýertäbiz indi. Indi qaytqaçda indi qışqı soğuqlarda indi şu ataplение bulmasa indi atlarga soğuq tiýä. Жылыда инде икенче төрле үсү мейнәвдә икенче җайлы инде. Ашату мәсьәләләре инде безнең инде сылы запариваться ителә инде. Ул инде бер 4 сәгать алдан запариваться ителә сылы бүртә. Шуннан соң инде бүрткән сылыларга без инде махсус тартылган отрубилар, монда кукурузный отрубилар, пшеничный дигәндә инде отрубилар кушабыз инде. Ансын үзебез тартабызмы? Ансын үзебез тартабыз инде. Kukuruzlar neden sartır indi. Bısı indi жмых diye atala indi sıtılgan simenki. Bu atın rasyonuna тоже bik kirek indi. Atın işetlerine admin vişestka indi bik kirek indi. Ansın satıp alabız değil mi? Ansın ayrım satıp alabız kazından. Şundan sonra indi vitaminler. Bizning indi mene vitaminler var indi. Bu indi üsmer toylar için bik eybet indi. Atından abr skeletin dres ettirip üstüre dres ettirip indi. Мускулатураны выращивать итә дөрес формаларда инде үсү, сияк ныгыту, кальцийлар, суставлар өчен бик әйбәт витамин инде. Бу витаминны берәр әйбергә кушып бирәсеңме, аерым бирәсең? Сылыга кушып бирәбез инде, моны бүртелгән сылыга, шунда каша дип атала инде ул, шул кашага инде булгатып. Күпме бирәсең, күләме күпме? Бирәбез инде. Көнгә менә аның 50 граммлы кашык инде, көнгә 50 грамм гына шулай итеп салып бирәбез аның. Ул инде безнең порошковый Инде шуны менә бер кашык айтып тутырып. Син 2 тапкыр бирәсеңме? Юк, көнгә бер генә бирәм мин. Көнгә бер генә я кашык, я бер кашык ярым шайтырып бирәбез. Килгәндә инде бөтен условияларда нитлегән булырга тиеш инде. Ат аякларын кыстыра торган җирләр булмасын инде. Аны инде алдан уйлап нитеп битәбез инде. Шуннан соң опилка җәйләбез инде. Ул инде йомшаклык бирә безгә. Шуннан соң aslında резинка, kalın резинка җәелгән була инде, монда инде. Менә опилка турында әйтеп китәле, нәрсә өчен кирәк җәю? Опилка инде ул үзенә беренчедән ятып җыкларга да, аяк астына да йомшак. Беренчедән инде атның оясында һәр вакытта да агач исе килеп тора. Ул инде бәребер атның сидегендә әйбәт сеңдерә инде ул, дым сеңдерергә дә бик әйбәт. Шуннан соң инде үзенә дә аяк астында атның һаман йомшак булырга тиеш. Атның һаман каты да бастырса, аяклары да ара инде бәре, үзе дә бик йомшакны ярата инде. Мен специаль ясадым инде, бөтен теге условияларга туры килсен өчен инде моны һәр вакытта да җәй көннәрне ачып җиләтәбез, нитәбез. Пишән ашау ниләре специаль нашаттырып ясадык. Артык шәшелми, инде үзенә кирәкләнегенә җылкып ала башлый инде. Без инде ашау инде нержавеющий инде, теге бие иттереп эшләнгән, шәшми, нитми, җайлы гына инде, монда инде теге башын тыгып, без хәлләрен белергә кергәч, синең белән исән эшләйм инде. Без гималайский соль, бу сольне инде мин үзмим бер кайчанда, ул инде аны ялап нитеп аша битереп бара. Һәр вакытта да биткәннән биткәнгә тотам. Ул аны инде үз гәүдәсенә кирәкле минераллар, кирәкле сольлар шуннан ала инде. Ул аны ялый гына, әйме? Ул аны ялый гына, буш вакытында нитеп ялыйсы килеп киткән вакытларда инде ул аны нитеп тора.